Qozan Халык сәнәгате һөнәрләре техникумында шушы көннәрдә яшь профессионаллар World Skills 2020 төбәкара бәйгесе узды. Ел сайын традицион рәвештә үткәрелгән әлеге ярыш үзенчәлекләре белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан таныштырыр. Зәркәнчелек эше һәм зәркән өстәлмәләрен кырлау компетенцияләре буенча ярыш 2 мәйданчыкта узды. Анда Qozan Халык сәнгате һөнәрләре техникумыннан югары күрсәткечләргә ирешкән, шулай ук чит төбәкләрдән килгән студентлар катнашты. Бар да җитди. Студентлар үз дөньясына бирелеп, әнә шулай вак детальләргә җан өрә. Менә беренче модуль, икенче модуль, өченче модуль соңгы көндә уже бөтенсен бергә җыялар. Монда беренче, икенче, өченче урын, әле 4нче урында була медальон, 500 балл җыйса. Марат Галиев укучыларының әзерлекле булуларына ышана. Кайда гына үткәрелсә дә, техникум студентлары призлы урыннар яулый. Хәтта World Skills җиңүчеләрен нәкъ менә биредә әзерлиләр дисәк тә ялгышмабыз. 13 елдан бирле безнең техникум катнашып килә чемпионатта ювелирка, зәркәнчелек буенча һәм агранка ташларны кырлау ягыннан инде. Һәм быйынгысы көндә безнең где-то бер 17-18 чемпионыбыз бар. Региональ масштабта. Шулай ук безнең бит әле ювелирка һәм агранка гына түгел, хәзер Обилимпикста кушылып китте безнең мөмкинлекләре чикле студентлар, балалар арасында бар. Шундый чемпионат бездә кузгалып китте. Менә хәзер националь этапка әзерлек бара. Региональ этапта инде без 3 медальне алдык. Зәркән өстәлмәләрен кырлауда үзе бер сәнгать. Шуңа да әлеге юнәлешне сайлаучылар да үз эшенә җаваплы карый. Ярышта 5 студент катнаша, алар гади ташны кырлыйлар һәм языкка утырталар. Әлегә җиңүчеләр билгеле түгел. Аларга шушы көннәрдә нәтиҗә чыгарыла. Яшь профессионаллар бәйгесендә җиңүчеләр техникумданын 2нче этапта Россия күләм World Skills чемпионатында катнашып яклый. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.